Hayırlı gün Tataristan, bugün sizin bilen Akşarlar jurnalisti İlmira Flön. Indi bugün Kukmara rayonunun Zor Serdik avluna kunaqa keldim. Elin indigine kişilerde kunakta men çünkü men bugün Haris ham Gülüya Hisamettinovlarning gailesinde kunakta. Onlar elle koşanğı, tanılgan, abruylu hem balalar tarafından yaratılışı okutuşlar. Haris abi indi 40 yıl mektepte balalarga Rus dili hem edebiyat okutsam, Gülüya apa İngilizce söyleşirge iletə, anam indi hizmet stajına 13 yıl bulğan. Bugün 33 yıl bulğan, 33 yıl bulğan. Okutuşlarını biz yaratabız, hürmet ederiz. Ama elbette indi onlardan biraz korkarız. Şimdi hatta bugün okutuşlar bizden nişik yaşayı, nerede turban indi problemler bu şey sizden Halis abi. Bizden akşarlar okutuşlarına bir işler siz bizden etkizleyelim. Nişik yaşayısınız bugün? Bugün kunda biz bir aybat yaşayız. Stabil zarplata. Hizmet hakkı bireler Vaktinde vaktinde. bireler. Istalga qaraganda bütünüsü de normal bizim. Балалар урнашып беткән. Онуклар үстерәбез. Эшлисез. Инде дә сөйләшәсездер инде мәктәп турында, эш турында. Кайткач та Ondan башка булмый. Аннан башка яшәп булмый. Мәктәптән бөтен проблемалар монда кайта. Мондагы проблеманы. Икегез бергә эшләгәч алып кайтасыз, икегезгә дә ярып кайта. Ничек Гөлия апа менә үзегез укытучы, 33 ел эшләүче. Идегез укытучы. Әймән ничек барасың тормышлар? Өйдә ашарга пешергәндә нәрсә турында сөйлисез? Укытучы бит инде ул шундый сәяхолог. Ул мәктәптәгесен ишек төбендә калдырып кера алмый, обязательно ник алып керә. Шунсыз була алмый инде ул укытучы. Без икебез дә бергә булгач, безнең көннәребез бер төрле үтә. Иртә белән без бергә чыгып китәбез. Мәктәптә дәрес беткәннән соң бергә өйгә кайтабыз. Өйдәге эшләребез бөтенесен бергә эшләргә күнеккән. Ул яктан бик рәхәт миңа, аңа да рәхәт дип беләм. 33 ел менә тату гына яшәп ятабыз без аның белән. Но проблемаларга килгәндә, бөтен кешене борчыган проблемалардыр инде ул. Мәктәп ул бит инде авылдагы иң кешенең игътибар үзәгендә тора торган бер оешма. Бөтен халык мәктәп белән телен бетерә белмәй, ул бәйләнгән. Чөнки балалар шунда укый. Хәзер проблема баланы мәктәптә укыту бик авыр программалар. Кичкенә класста уже югары класс программасын үтәләр бик кыен.